Ачкан яра эзләрен. Хатирәләр күптән онытылып беткән, хәзер килеп нигә эзләдең? Килми, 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 ышанасым килми, күзләрең сүзләрең алдый бит. Минем хәлләр җилле, ничек сиңа белмим, беләсең дә килми гафу. Таныш түгел саннар яңа телефонда, һәрбер сүздә өмет сулышы. Безнең алсу таңнар, еракта калганнар, уятма син үткән сагышны. Килми, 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 ышанасым килми, күзләрең сүзләрең алдый бит. Минем хәлләр җилле, ничек сиңа белмим, беләсең дә килми гафу. Килми, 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 ышанасым килми, күзләрең сүзләрең алдый бит. Минем хәлләр җилле, ничек сиңа белмим, беләсең дә килми гафу. Җилләр араларында булган хаталарда, күңелне башка хисләр били. Тимә яраларга, кагылма саннарга, кем үткәннәрдән бәхет эзли. Килми, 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 ышанасым килми, күзләрең сүзләрең алдый бит. Минем хәлләр җилле, ничек сиңа белмим, беләсең дә килми гафу. Килми, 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 ышанасым килми, күзләрең сүзләрең алдый бит. Минем хәлләр җилле, ничек сиңа белмим, беләсең дә килми гафу. Гөлнара Габидуллина. Рахмат, Гөлнара. Можно быстрее? Ey Allah, bu яшьтән үбешергә өйрәтеп балаларны. Тик кенә тор.